Интернат мәктәптә узган бәйрәм чарасы Әлмәт шәһәре иганәчеләре һәм район хакимияте җитәкчелеге ярдәме белән үткәрелде. Бәйрәм уңаеннан чара кунаклары котлаулар да җиткерделәр. Балалар, җәй көне каникулда моторны иттереп, ял итәргә кирәк. Мотор иттереп, сәламәт әзрәк урамда уйнап, сәламәтлек җыеп кайтырга кирәк. Әйбәт настроениелар белән икенче елга килгәч тагын моторны иттереп бергә укыр өчен. Әлмәттән килгән иганәчеләр мәктәпкә җәйге өстәлләр һәм урындыклар, төрле уен кирәк-яраклар бүләк иттеләр. Мәктәпнең активисты уку алдынгысы Нина Байгузина исә бу көнне кәрәзле телефон иясе булды. Сегодня мы приехали к вам немножко с другой программой по отношению, если брать с прошлого года. В прошлом году мы больше бегали, играли. В этом году мы будем больше творчески работать. Балалар бәйрәм барышында төрле аниматорлар белән күңел ачтылар, кызыклы уеннар уйнадылар, төрле бәйгеләрдә катнаштылар. Үз куллары белән баллы прәнникләрне дә бизәделәр алар. Бу бәйрәм инде Әлмәттән безнең шуша спонсорларның килүе безнең балалар өчен зур бүләк. Һәр елда килгәчтен безнең балалар аларны көтеп тора. Алар шундый мул бүләкләр белән киләләр. Матур уен чаралары белән киләләр. Һәм елдан-ел аларның менә бу оештырган чаралары төрле була. Бер ел, икенче елны кабатламый. Bu Түбән Табын мәктәбендә минем бер балам укый. Беренче класстан Илсия Шәрифовнага итте. Башта йөрергә бик җайсызлык сыман тоелды. Тушыны бик нык яраттык. Үлеп яраттык инде. Шуңа күрә ярар башлангыч классны бетербез дә кайтырбыз инде. Мензәлә башка дип исәпләгән идек. Мәктәп укый торгач инде мәктәбебезне яраттык. Мин балага улым әллә бармыйбызмы дигән ният далека школа поеду дип кенә тора инде. Шуңа күрә без Аллаһ бирсә биткәнче 9нчы классны бетергәнче шушы мәктәптә укырбыз дип торабыз. Бәйрәмдә катнашкан бер генә бала да бүләксез калмады. Аларга төрле кызыклы бүләкләр һәм тәмле күчтәнәчләр тапшырылды. Шундый күңелле бәйрәмнән балалар да, әти-әниләр дә бик канәгать калдылар. Фәридә Гаентинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.